Сәлам җәмәгать. Ачуыгызны эштә җыеп барырга кирәкми, чөнки ул зыянлы. Шуңа күрә бүген без сезне Әйдә онлайн проекты белән ачуыгызны татарча белдерергә өйрәтәчәкбез. Киттек. Шуның белән дәресебез тәмам, балалар. И шуны эзләп килергә онытмагыз, ярыймы? Сау булыгыз. Ну, нәрсә, Миләүшә ханым, дәресегез биттеме соң әле? Бүген төнлә Netflix һәм күңел ачуы буладыр бит? Нияз әфәнде, сез очрашудан чыгарга оныттыгыз. Каһәр. Ни дә булса, яисә кем дә булса ачуыгызны китергән очракта әлеге сүзне әйтә аласыз. Ана шулай ук башка сүзләр белән дә кулланып була. Каһәр суккан фокус. Нык ачу чыккан вакытта әйтеп куя торган тагын бер сүз бар. Ул да булса зәхмәт. Аны гадәттә ни дә булса килеп чыкмаса, булдыра алмасагыз, куллана аласыз. Әйдә инде. Зәхмәт. Ничек торасың соң моны, ә? Ничек торасың да өйрәтәсең менә инде сиңа хәзер? Ә киләсе 6 гыйбарәбезне ачу дәрәҗәсе буенча карап китәргә тәкъдим итәм. Ничек кешедер инде ул? Саруынны кайната. Һаман шалтырата да башкалар турында зарлана. Аңлатам, юк. Үзенекен әйтеп тик тора. Чыгарымнан чыгарды, беләсеңме? Ул зомби әрҗәсен караучыларны берничә типтә булмыйдыр инде. Ох, туйдырды булар, ә. Синәзер түгел. Башта пандемия булды, име? Аннары тагын монысы. Горык мин бу хәлләрдән. Башка планетага күчәс киләм. Кешелеккә өмет кылмады. Әйе, аңлыйм, әмма бу дөньяда шул вакытта бик күп гүзәллекләр дә бар. Әгәр дә игътибарыбызны шуларга юнәлтсәк, бәлки бу авыр заманнарны җиңеп тә чыга алырбыз. Инде көн сайын ул яңалыкларны укый, кешеләрне күрә алмыйм мин, беләсеңме? Ничек шундый мәрхәмәтсез булып була ул? Менә песиләрне яратам. Син мин җибәргән ризны күрдеңме? Шундый сөйкемле ул, зикәй. Кая керәсең чиратсыз? Без монда инде 1 сәгать басып торабыз. Җенем синми шундый кыланмышны. Җитәр бүгенгә мөгаен. Инде бер атналык, хәтта бәлки 1 айлык ачуны чыгарып бетердек бугай. Күп сөйләп туйдырмаганмындыр дип өметләнәм. Караганыгызга рәхмәт яусын. Әйдә онлайн каналларына язылырга онытмагыз. Шулай ук кыңгырауга да басып куярга онытмагыз. Яңа видеолар чыгуга белдерү алырсыз. Ачусыз имин яшәгез. Амында урам, бай булса. Булды, җитте. Артык кылынырга ярамый.